Сәлем, дуслар! Сәлем. Дуслар, бүген бездә студиябездә мөхтәрәм кунак бар. Ул Татарстанның һәм Рәсәйнең атказанган укытучысы. Профессор, академик, педагогика фәннәре докторы Әнвәр Хуҗахмәтов. Исәнмесез, Әнвәр абый? Исәнмесез, хәерле көннәр сезгә. Әнвәр абый, билгеле булганча, сез Казан Федераль университетында укытасыз. Һәм безнең тамашачыларыбыз арасында бик күп чыгарылыш сыйныф укучылары бар. Һәм әлеге уку йортында нинди факультетлар бар? Башта мен шуны әйтеп китәсем килә. Казан Идел буе Федераль университеты ул Татарстанда гына түгел, Рәсәйдә дә генә дә түгел. Ул бөтен дөнья күләмендә танылган иң зур уку йорты. Һәм бу уку йортының бик зур тарихы да бар. Бик зур тарихы бар. Әлегә безнең университетны бик олуг галимнәр, физик, химик, биологлар, язучылар, археолог, тарихчылар укып тәмамлап, бөтен илләрдә эшләп, дан шөһрәт казандылар. Шәхсән мин үзем дә шушы университетта укыдым, урта мәктәпне тәмамлап кирдем, шулай ук әйбәт иттереп укып чыктым, һәм аннан тормыш юлын дәвам иттем. Бүгенге көндә дә Казан Идел буе Федераль университеты шушы гасырдан артык дәвамында берничә гасырлык тарихы булачагында истә тотып әйтәсем килә. Ул үзенең традицияләрен лаеклы дәвам итә. Менә безнең Казан Федераль университетында менә югары белемне таләп итә торган нинди өлкә бар, шундый белгечләрнең барысын да әзерлиләр. Булар төрле институтларда, факультетларда һәм филиалларда әзерләнә. Мәсәлән, әйтик алыйк, физик институты, Бутлеров исемдәге химия институты, чит телләр институты, халыкара багланышлар институты, психология һәм педагогика институты һәм башкаларны мин барысында санап чыксам, 2 сәгать вакыт кирәк булыр иде. Тулайым алганда, менә безнең университетта теләсә кайсы юнәлеш буенча, табигый фәннәр буенча булсын, гуманитар фәннәр буенча булсын, төгәл конкрет биология, химия фәннәре буенча булсын, яисә әйтик табиб буласы килә микән кешенең, без барлык белгечлектәрендә үзебезнең университетта әзерлибез дип әйтәсем. Уку йортларына керер өчен БДИны ничә балаларга тапшырырга кирәк? Беренчедән, БДИ турында әйтеп китәсем килә. БДИны тапшыру өчен фәлән балга тапшырыйм әле дип укымаска кирәк. Һәм иң куркынычы, менә мин бүген БДИны тапшырып йөри торган көннәр балаларның, егетләрнең, кызларның шулай әйтәсем килә. Күп кенә егетләр, кызлар башта 10 ел буена тырай тибеп йөриләр дә, 11нче сыйныфка җиткәч, фән өйрәнергә тотыналар. Репетитор яллыйлар, югары бал алырга омтылалар. Югары бал омтылырга кирәк. Фәкать һәрбер бала, һәрбер кыз, һәрбер малай беренче сыйныфтан ук барлык фәннәрне дә төпле итеп, тирәнтен итеп аңлап өйрәнергә тиеш. Әнвәр абый, абитуриентлар бер юлы ничә уку йортына документлар тапшыра ала? Җыйнап кына әйткәндә, бу мәсьәлә абитуриентның күпме уку йортына керүе ул Россия күләмендә контрольдә тотылмый, махсус. Шуңа күрә теоретик яктан караганда, әлбәттә ул, әйтик, 1000 уку йортына да тапшырырга мөмкин копиясын. Чөнки оригиналны бер генә уку йортына тапшырып була. Ләкин мин моны ахмаклык дип саныйм. Гомумән, акыллы абитуриент ул ныклы, әзерлекле, белемле абитуриент. Ул бер уку йортын сайларга тиеш. Бер белгечлекне. Ә бездә кайчакта ничек? Киләләр, менә минем балым нинди институтка, кирәк булса ветеринар институты, кирәк булса авыл хуҗалыгы, кирәк булса КФУ, теләсә кайсына керәм, үтсен генә. Бу хата, була ярамый. Ә тулайым алганда бер генә вуз ичендә, безнең менә КФУ шартларында без бер юлы 3 төрле белгечлеккә документларны кабул итәбез. Ягъни, аның берсе була оригиналы, тиешле бер белгечлеккә әйтик, калган икесенә аның күчермәсе була. Һәм гомумән алганда мин мәсәлән тәҗрибәле педагог буларак, галим буларак моны хупламыйм. Бу дөрес әйбер түгел. Элек менә без
университетка укырга кирдек, шушы КФУда укыдым дип әйттем мин сезгә. Бездән ди нәрсә юк иде. Без килә идек конкрет менә шушы факультетка керәм, шундый белгечлекне сайладым, шушы имтиханнарны бирәм дип керә идек. Ә менә болай теге сайлап йөрү, нитеп йөрү, һәм шуңа күрә безнең тәмамлап чыкканнан соң уку йортын бик күп кеше эш таба алмый. Чөнки ул очраклы керде, очраклы чыкты, һәм аның тормышка әзерлеге юк. Җинап кына әйткәндә, ул әлбәттә теоретик якта бик күп вузга бирергә мөмкин. Аның конкрет менә шундый сайлап куйган урыны юк. Ләкин бер вуз эчендә фақат эш белгечлекне сайларга мөмкин. Әнвәр абый, әмнә кайчан университетларга конкурсыз кирип була? Россия Федерациясы буенча безнең аның таләпләр бердән. Иң беренче чиратта халык ара һәм бөтен Россия күләмендә үткәрелә торган һәм беренче, икенче, өченче урынны яулаган укучылар үзләренең менә шушы сайлаган белгечлекләренә керә алалар. Мәсәлән, сез химия белгечлеге буенча халыкара олимпиада беренче урынны алгансыз икән, сез әлбәттә химия белгечлеге белән бәйле теләсә кайсы белгечлеккә имтихансыз, бернинди бәдәйсез кирип урнаша аласыз. Шулай ук Татарстан күләмендә һәм теге исә бу университет. Мәсәлән, КАИ бар безнең КФУ бар. Без үзебез үткәрә торган олимпиадаларда җиңгән балаларга, беренче, икенче, өченче урын алган балаларга 10 бал өстибез. Алтын медаль белән тәмамлаган балалар, егетләр, кызлар өчен һәр вуз үзе билгели. Ул 5 балдан алып 20 балга кадәр. Монда шуңа күрә конкрет карарга кирәк, кайсы вузда ничек. Кыскача тырышып уку, олимпиадаларда, конкурсларда, бәйгеләрдә катнашу, алтын яисә медальләр төрле җиңүләр яулау, ул сезгә укырга кергәндә дә, укганда да ярдәм итәчәк. Әнвәр абый, яхшы студент, ул нинди студент? Яхшы студент ул иң беренче чиратта үзен хөрмәт итәргә тиеш. Үзен тудырган әти-әнисен, әтисен, дәвәнисен, әбисен, бабасын, туган илен, ватанын, җәмгыятен, динен, иманын, кавымын ихтирам итеп, хөрмәт итеп, сөеп яшәүче студент. Менә ул шәп студент була. Әнвәр абый, чыгарылыш сыйныф укучыларына сезнең теләкләрегез һәм тәкъдимнәрегез? Бик матур урынны сорау. Минем теләкләрем түбәндәгедән гыйбарәт. Урта мәктәпне, гимназияны, лицейны тәмамлаганнан соң аттестатны селкеп, Россиянең төрле шәһәрләрендәге вузлар тирәсендә буталып йөрергә кирәк. Әгәр аерым сайлап куелган, уйланылган, ничә ел дәвамында хыялланып яшәгән һөнәрең юк икән, университетларга барырга кирәк. Барырга кирәк профессиональ белем бирүче күллиятләргә, лицейларга, үзеңне сынап карарга кирәк. Кем син, җәмгыятьтә тоткан урының нинди, нәрсәгә хәлеңнән килә. Күллиятләрдә, лицейларда без 3-4 ел дәвамында бик ныклы яхшы белем бирәбез. Һәм күллиятләрне тәмамлаганнан соң килгән студентлар безнең өчен бик кадерле. Алар мәктәпне, гимназия, лицейны тәмамлап килгән студентка караганда күпкә әзерлекле. Һәм аларның үсеше өчен үзләре өчен дә ул файдалы. Икенчесе, төрле белгечлекләргә документларны таратып, кая кирсем дип йөрү урынсыз. Әгәр сез үзегез сайлап алган һөнәргә берничек тә үтә алмыйсыз икән, демәк 11 ел сез тиешле дәрәҗәдә укымагансыз. Монда кешене гаепләргә кирәкми, монда президент гаепле түгел, бала үзе гаепле, мәктәптә гаепле түгел. Ул чиракта эшкә урнашырга кирәк. Эшкә урнашырга. Менә мәктәпне тәмамлауга шук дип укырга керү дигән канун юк бит ул. Без гомуми урта белем мәҗбүри. Югары белемне кашан алсаң ярый. Менә без укыган елларда, хәер, мин үзем 10-нчы сыйныфны бетереп кирдем. Ул елларда 30 яшь, 40 яшь җиткән кешеләр безнең белән укыдылар. Мәктәпне тәмамлаганнан соң 10 ел эшләп, 20 ел эшләп кешеләр. Ул табигый. Ул кешенең ихтияҗы. Безнең ул хәзер күп очракта модага әйләнеп кала. Менә миңа киләләр,
Сезнең КФУга керәсез килә, баллар түбән. Ничек тә ярый, кая үтсәк тә ярый. Мәктәп ничек килдегез безгә КФУга? КФУ авторитетлы югары уку йорты, әйе мәктәп. Ләкин сез бит әлегә әзерлекле түгел КФУда укырга. Бер ел эшләгез, кабатлагыз, тагын бер кабатлап БДИны бирегез. Аннары килерсез. Әтиянигезне сазлыкка батырмагыз, түләүле укып дип аңлатырга тырыша. Менә шуңа күрә инануың, ышануың, киләчәккә карап үзеңне билгеләүең булмаса, ашыгарга кирәкми. Ә инде менә шундый әзерлекле, 11 елдан да яхшы укып, һәрбер имтиханны 80-90 100 балга тапшыргансың икән, безнең барлык университетларның ишекләре ачык. Без аның һәрберсендә кычаклап, клачлап, менә шулай каршы алачакбыз. Рәхим итегез, дусларыбыз дип. Рәхмәт, Әнвәр абый. Менә мин сезгә бүләкләр дә алып килдем. Аның берсе Кариев исемендәге яшь тамашачы театрыннан. Без сезнең икегезне дә үзегез дусларыгыз белән, гаилә әгъзаларыгыз белән монда берничә шәһәр урын шушы театрда көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт, Әнвәр абый. Монсы сезгә шулай ук. Безнең университет, мәгариф министрлыгы белән чыгарган бик истәлекле, күп фәннәрне эченә алган фильмнар сезгә тапшырам шулай ук. Бик зур рәхмәт, Әнвәр абый. Рәхмәт итегез. Бик зур рәхмәт. Шулай ук, менә безнең Казан федераль университетының фәалият төшерелгән, рәсемнәре төшерелгән. Безнең менә бөтен документларыгызны, уйларыгызны, сез яшь иҗатчылар язып барырлык, менә шушындый китап алып килдем. Ярыймы? Рәхмәт, Әнвәр абый. Шулай ук менә шигырьләр җыентыгы, укырсыз, дуслык, яшьлек турында. Һәм әлбәттә инде сезнең энәләрегез, сеңелләрегез бардыр. Үзегезгә дә комачаулык итмәс, матур әкиятләр укып алырсыз, ярыймы? Рәхмәт, бик зур. Шулай ук, әгәр дә инде теләгегез булса безнең Казан федераль университетына укырга керергә, менә мин сезгә чакыру билетлары калдырам. Бу билетлар белән сез һичшиксез безнең студент булачаксыз. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Мин сезне үзебезнең университетта күремен дип көтеп калам. Һәм әлбәттә инде сезнең белән шушы очрашу минем үземдә дә зур канәгатьләнү хисләре калдырды. Афәрин балалар. Әнвәр абый, матур әңгәмәбез өчен, бүләкләрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Без сезне шулай бездә көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт. Ә безнең эфир дәвам итә. Безнең белән булыгыз.